أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Хәерле көннәр, Аллаһ Субхана Тәгалә хәерле тормышлар насыйп итсен. Инде шушы гыйбадәтел исламияне укуны дәвам итәбез. Мухаммад саллаллаху турында аңлаткан идек, ягъни пәйгамбәребез галәйһиссалату вассаламга карата нинди булырга тиешбез, ул кем икәнлеген, ягъни пәйгамбәребез саллаллаху Аллаһ Тәгаләнең иң сөеклесе булган һәм 124 мең пәйгамбәрнең иң соңгысы Расүлләрнең соңгысы, нәбиләрнең соңгысы, хатмун нәбиин, нәгыйм, шушы нәбиләрнең пичәте дип атала. Ягъни пичәт дигән сүз ахырдан бөтен эш беткәч пичәт сугып куйган кебек, ул хәзер инде теге андый күренеш юк. Әнә кайбер вакыт посылкаларда гына күрәбез, ул сургучлап, сургуч өстенә пичәт куялар. Ягъни төреп кәгазьне элеккеге хатларда Төреп, шушылай җеп белән бәйләп, шуны сургучлап, шуңа өстенә сургучка пичәт басып куйгач, димәк, бетте. Монарга артык бернинди язу була алмый, монда бер нәрсә керә алмый. Бу посылка булсын, бу кәгазь булсын, сургучлангач, димәк, пичәтләнгәч, моннан соң бер нәрсә артык була алмый дигәнне белгертә. Шуңа күрә пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәбиләрнең хәтмүн нәбиин, ул да булса, пичәте дип атала. Ягъни сургучлап куелган, төгәлләп куелган, бетте, аннан соң беркем керә алмый. Шуннан соң сәхабәләр мәсьәләсендә килә шушы гыйбадәтел исламиядә пәйгамбәребез саллаллаһу сәхабәләре. Сәхабә димәк, ягъни ул исән вакытта пәйгамбәребез саллаллаһу исән сау сәламәт вакытында күргән мөселманнарга анарга килеп, аны күреп, анарга кул биреп, иман китереп, Ягъни шушы бәйгать дип атала анарга Иннәлләзина юбәйгунака иннама юбәйгуналлаһа ядуллаһи фәүка әйдихим дип әнә Коръәннең аяты бар. Сиңа кул биреп иман китергән кешеләр, я Расулуллаһ, алар сиңа кул биргән булсалар да, Аллаһ Тәгаләгә кул биргән булып саналалар, ягъни Аллаһ Тәгалә каршында ант итәләр, сиңа да ант итә, Аллаһ Тәгаләгә дә ант итеп әйтә. Шунда Аллаһ Тәгаләнең көч-кодрәте сезнең өстә ди. Ядуллаһи фәүка әйдихим, Аллаһ Тәгаләнең кулы сезнең кулыгыз өстендә булды дигәнне аңлата. Без инде аны Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, кодрәте безнең мөэмин мөселманнарга иреште дип аңлыйбыз, ягъни Аллаһ Тәгалә үзенә кабул итте, иманыбызны кабул итте дигәнне аңлыйбыз. Шуңа күрә бу сәхабә дип атала. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм сау-сәламәт вакытында Аны күреп, анарын килеп, аның янына килеп, Аллаһ Тәгалә бер, Расулуллаһ Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләм дип, шушылай иман китергән кешеләргә сәхабә дип атала. Чөнки ул вакытта Мухаммад саллаллаһу алейхи күрмә, күрүчеләр бик күп булды. Әбу Ләһәб тә, Әбу Җәһил дә, башкалар да күрде, аларга сәхабә дип әйтеп булмый. Ягъни кайбер кешеләр уйлый, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи күрде дә, ул замандагы күргән кеше бөтенесе сәхабә булды дип. Юк, мунафиклар да булды ул вакытта, тышкы яктан кабул иткән булып, эчтән кабул итмәүчеләр. Аларны да сәхабә дип әйтеп булмый, аларга Аллаһ Тәгалә аерым ачык әйтә. Тегеләре кяфер ди, тегеләре мунафик ди. Коръәннең аяте белән. Болары сәхабә ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә бер Мөхәммәд алейһиссалату вассалам аның хакыйкый илчесе, мин шуны кабул иттем дип пәйгамбәребез саллаллаһу янында йөреп яки кайберләре үзләренең тора торган җирләренә китеп шушылай динне дәвам итүчеләргә сәхабә диләр. Инде аларның э, биредә гыйбадәт исламиядә 114 мең чамасы дип китерелә, болай билгеле булганча тагын бер риваятләрдә, ягъни 140 мең тирәсе дигәнне аңлата. Чөнки э, Аллаһу әгъләм күпме булганын без белмибез, ләкин саны бихисап. Ул вакытта халыклар өчен 114 мең яки 140 мең бик күп ул. Ул бүгенге көндә генә халыкның саны артты һәм миллионнар белән исәплиләр. Э, элегрәк вакытта халыкның саны аның кадәр үк булмаганны да без төшенергә, аңларга тиешбез. Һәм инде Пәйгамбәребез саллаллаһу мәҗлесләрендә, ягъни аның сөхбәтләрендә булып безгә кадәр бу мөселманлыкны кабул итеп, дин исламны кабул итеп һәм ислам диненең безнең көннәргә кадәре килеп ирешүенә сәбәпче булулары аркасында сәхабәләрнең һәркайсы безгә бик якын һәм безгә бик тә кадерле. Чөнки сәхабәләр бөтен тормышларын Пәйгамбәребез саллаллаһу шушы диненә багышладылар. Аллаһ Тәгаләнең диненә багышладылар, Мөхәммәд саллаллаһу сөннәтенә багышладылар. Шуның белән без бер генә сәхабәгә дә тел тидерергә җөрьәт итә алмыйбыз, чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу әйткән бер сүзе бар, минем сәхабәләрем алар йолдызлар кебек, кайсысы артыннан иярсәгез дә адашмассыз, ди. Әлбәттә, төрле фикерләр бар бу мәсьәләдә. Юк, имештер, теге ул зәгыйфьтер, ул теге уйдырма хәдистер, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтмәгән, тегеләй болай дип. Моны ни өчен әйтәләр? Чөнки сәхабәләр арасында аңлашылмаучанлык булганмы, ниндидер теге тарткалашлар булганмы, тарихта төрле хәлләр булган. Менә шушыны бер сәхабә бер сәхабәгә каршы булган имеш тә, шушы сәхабәләр бер-берсе белән сугышканнар имеш, тегеләй имеш, болай имеш дип Дин башланганнан бирле шушы беренче булыр өчен, патша булыр өчен, хәлиф булыр өчен шулай талашканнар сәхабәләр дип күрсәтер өчен исламның дошманнары китереп чыгарган уйдырмалар. Нинди генә шушындый фетнәләр чыккан вакытта, нинди генә скандаллар чыккан вакытта булса да, Пәйгамбәребез саллаллаһу сәхабәләренең күпчелеге 99 процент дип әйтик инде, алар шушы фетнәләргә катнашмаганнар. Бәлки фетнәләрне чыгаручылар, беренчедән, исламның дошманнары, әнә хәзрәти Хөсәенне, иң беренче хәзрәти Госманны вафа теге шәһид кылган кебек, аннан соң хәзрәти Хөсәенне, шулай ук инде хәзрәти Хасанны да шулай ук теге агулап үтергән кебек, исламның дошманнары булган кеше хәзер кулланганын күрәбез тарих китапларыннан. Шушы Ислам тарихы китапларында күрсәтелә, без аны укымаганбыз, күрмәгәнбез, бәлки юк дип уйлаганбыздыр. Шулай ук инде бигрәк тә безнең бүгенге көндәге ислам динен дөресен әйтергә кирәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу тормышын язылган пәйгамбәр Мухаммад галәйһиссалату вассалам дигән сира китапларының күбесе шушы көнбатыштагы булган христианнар тарафыннан, христиан галимнәре тарафыннан яки башка ислам дошман тарафыннан язылган китапларга таянылып, шул яки гарәпчә, яки башка телдә язылганын да күрәбез бүген. Шулай ук инде әнә теге соңгы вакыттагы Пановаларның китаплары да шул кадәр, Ирвингларның китаплары, Миллерның китаплары, алар бөтенесе дә көнбатыш Ислам белән бернинди бәйләнеше булмаган, бәлки исламны өйрәнгәннәр, читтән торып өйрәнгәннәр дә, әнә нәрсә дип китереп чыгарганнар хәзрәти Гайшә турында. Берсе хәр 9 яшьтә өйләнгән, 7 яшьтә никахланган, тегеләй әйткән, болай әйткән дип язып баралар бөтен китапларда. Хакыйкый китаплардан карасаң, Мин кияүгә чыкканда, ди хәзрәти Гайшә әйтә, анабыз, радиаллаһу тәгалә анһа. Без бер елда шул пәйгамбәрбез саллаллаһу белән аның мөэминнәрнең аналары булдык. Хавса ди, Гомәр әл-Фарукның кызы Хавса. Анарга 28 яшь иде ди, мин анардан 10 яшькә кечкенә идем ди. Икенчесе, мин кияүгә чыккан вакытта минем апама Әсмага 29 яшь иде ди, икенче бер сөйләгән җирендә. Мин анардан ун яшькә кечкенә идем, ди, яшь идем, ди. 18-19 яшьтә булганлыгын күрсәтә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу чыкканда. Әнә теге э, Фикхул Әкбәрдәге кебек. Әл-валидани ма мата алал куфри дигәнне Галиул Кари хәзрәтләре мә артыграк язганнар кайбер шушы кул язмаларда дип мәсен алып куя да мата алал куфри. Шуннан соң, ягъни алар көферлектә үлмәделәр. Мә мәтә дигән төшенчәне мәсен алып ыргытты да мәтә генә калды. Алар көферлектә үлде дигән килеп чыга. Биредә дә 19, 18-не бер шушы цифрасын алып куяганнар да яки башка төрле уйдырмалар китереп чыгарганнар да 7-8 яшьтә, 9 яшьтә кияүгә чыкты дип, аннан соң инде бөтен дөнья буенча Мөхәммәд саллаллаһу алейһи яшь кызларга өйләнгән икән ди. Шуны тараталар. Ни өчен тараталар? Исламны пычратыр өчен. Исламны начар иттереп күрсәтер өчен. Инде кайбер кызу башлар, юк, дөрес китап бит ул дип, шушы көнбатыштагы ислам дошманнары тарафыннан язылган китаплардан күчерелеп язылган бүгенге көндәге сираларны гарәп телендә булсын, башка телдә булсын, аны инде менә бу дини китап дип, безнең сәхабәләргә тел тидергән Аналарыбызга, Гайшәгә, Хавсага булсын, шулай ук инде әнә Сафия, Пәйгамбәрбез саллаллаһу хатыны, анабыз Сафия иң белемлеләрнең белемлесе иде, хәтта хәзрәти Гайшә дә анабыз әйтә. Имештер, ул яһүди булган, тегеләй булган, аны яратмаганнар, аны кыерсытканнар. Ничек кыерсытсыннар, аналар Коръәни Кәримдә Мөхәммәд саллаллаһу хатыннары, мөэминнәрнең аналары дип Коръән аяты белән килеп торган вакытта сәхабәләр шуны эшләрләр иде микән? Безнең кебек, без үзебезнең бүгенге көндәге тормышыбыздан фикер йөртергә кирәк түгел. Алар безнең кебек түгел, алар җаннарын жәлләмәгәннәр. Әнә иң беренче сәхабә булып кем була? Анабыз Хәдичә радиаллаһу тәгалә ганһа. Анабыз Хәдичә иң беренче кабул итә. Икенчесе Хәзрәти Гали, 10 яшьлек малай. Өченчесе Пәйгамбәрбез саллаллаһу якын дусты, 36 яшендәге, бер риваятьтә 39 яшендәге шушы э, Хәзрәти Әбу Бәкр Сиддик. Һәм инде дүртенчесе кабул ителгән, уллыкка кабул ителгән, Хәдичәгә кол иттереп бирелгән Зәйд ибн Харис, дүрт кеше. Иң беренче сәхабәләр, иң беренче кабул итәләр ислам динен. Һәм калганнары кайсысын гына алсак та, Мугавия Әбу Суфиянны алсак та, башкасын алсак та, кемне генә алсак та, алар бөтенесе дә, бөтенесе дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу сөеклеләре. Ул аларны яраткан икән, ул аларны бик якын иткән икән, ничек без бер сәхабәне тегеләй сөйлик тә, бер сәхабәне болай сөйлик? Әнә шул китаплар да теге төрле-төрле ислам дошманнары ничек китереп чыгаралар. Хәзрәти Гайшә турында, анабыз Гайшә турында нинди уйдырмалар чыгаралар. Һәрбөтенесен укып шуларга ышанып, нинди шушындый Аллаһ Тәгаләнең ләгънәте төшкән дәрәҗәдә дип әйтик инде ул кешеләргә. Аның ул анабыз турында шуның кадәр кабахәт сүзләр сөйлиләр. Бар, шулай ук Мугавия турында да, Мугавия Абу Суфиян, имештер анда Хәзрәти Гали белән сугышканнар, тегеләй иткәннәр, болай иткәннәр. Безнең эшебез түгел ул. Без аларның исемнәрен үзебезнең сасы авызларыбызга чәйнәрлек дәрәҗәдә түгел. Үзебезнең телләребез, сасы телләребез белән безнең бүген әле алар дәрәҗәсенә җитәрлек, алар бөтен тормышларын Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең шушы юлына багышлаганнар. Аллаһ Тәгаләнең берлеген икърар итәр өчен гомерләрен жәлләмәгәннәр дә. Без хәзер төрле-төрле китаплардан карап, анабыз Гаишә шулай булган, э, анабыз Хәдичә тегеләй булган, э, Мугавия шулай булган, Абдулла ибн Мәсгуд болай булган, Абдулла ибн Гомәр болай булган. Безнең эшебез юк. Без аларның бөтенесен дә яратырга тиешбез. Берсенә генә дә безнең әһле сөннәт вәл җәмәгать Итикады буенча, итикадыбыз буенча безгә, әгәр дә без бер сәхабәгә тел тидердек исә, ул вакытта без көферлеккә төшәбез, кафир булабыз. Сәхабәләрне чәйнәрлек түгел безнең. Аларга тел тидерерлек түгел. Нишлибез? Аларның тормышларын өйрәнәбез. Аларның тормышларын өйрәнәбез, алардагы булган үрнәкләрне үзебезгә алабыз, анда аларның үз арасында булганмы, булмаганмы, ансы безнең эшебез түгел. Без аларны анализлап, аларны тикшереп утырдык хәлдә түгел. Без алар дәрәҗәсендә түгел. Шуңа күрә сәхабәләр әнә иң якын аннан соң иң якын дуслары бар пәйгамбәрбез саллаллаһу Иң беренче дүрт сәхабә буларак әнә э, шушылай кабул иттеләр. Анабыз Хәдичә, Абу Бакр Сиддик, Хәзрәти Гали, шулай ук инде Хәзрәти Зәйд ибн Харис. Ридвануллаһи галәйһим әҗмәгыйн. Аннан соң иң якын дүрт сәхабәсе булды. Шәһрияр диләр. Фарси телендә яки инде безнең татар теленә дә кергән шәһриярлар. Дүрт яры, дүрт дусты, дүрт якын дусты. Әбу Бәкр Сиддик, Гомәр ибн Хаттаб, Госман ибн Гаффан һәм Гали ибн Абу Талиб ридвануллаһи галәйһим. Алар дүртесе дә дүрт хәлиф булдылар. Пәйгамбәребез саллаллаһу соң Пәйгамбәребез саллаллаһу юлын дәвам итүчеләр булдылар. Пәйгамбәребез саллаллаһу дәрәҗәсендә үк аның кебек аның сүзләрен кабатладылар. Ул ничек сөйләгән булса, ул ничек яшәгән булса, шулай яшәп күрсәттеләр. Шуңа күрә хәзрәти Госманга да радиаллаһу тәгалә ганһегә тел тидерерлек түгел, имештер. Тарихта болай булган, тегеләй булган. Кем яза ул тарихны? Сәхабәләрнең дошманнары. Сәхабәләрнең дошманы кем булды? Пәйгамбәрбез саллаллаһу шуның кадәр сәхабәләрне яраткан да, сәхабәләргә дошман булсаң син, димәк, пәйгамбәрбез саллаллаһу дошманы булдың. Пәйгамбәрбез саллаллаһу дошманы булдың исә, пәйгамбәрбез саллаллаһу кемнең иң сөеклесе, иң хәбибе? Аллаһ Тәгаләнеке, Хәбибуллаһ. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең дошманы булдың. Бүгенге көндә шуның ише китаплар, шуның ише язмаларны күрәбез икән, карыйбыз икән, сәхабәгә тел тидергән, аналарыбызга, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи шушы пакизә булган, пак булган хатыннарына, аналарыбызга тел тидерде исә, бел дә тор, бу исламның дошманы, бу Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи дошманы, бу Аллаһ Тәгаләнең дошманы язган мондый китапларны. Мыскыл итәр өчен. Бары тик шул гына. Әнә инде Пәйгамбәребез саллаллаһу шулай ук инде ислам диненең таралуына сәбәпче булганнар алар. Бик иң көчле таралган вакытларда шушы сәхабәләр вакытында. Шулай ук инде Пәйгамбәребез саллаллаһу әнә шушы аналарыбыз турында да биредә зикер ителә, әйтелеп кителә. Иң беренче Мөхәммәд саллаллаһу Хәдичә анабыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу 25 яшь була, бер риваятьтә Хәдичә анабызга 40 яшь, бер риваятьтә 35 яшь. 10 яки 15 яшькә, бернинди 25 яшьлек дигән төшенчә юк. 10 яки 15 яшь бар. Сөйләнелә торган аралары. Бик матур тормыш белән яшиләр. Бөтен Пәйгамбәрбез саллаллаһу ислам дине ачылгач, зуһур кылгач, рисаләт иңә башлагач, Коръән иңә башлагач, Хәдичә анабыз минем малымны ислам юлына, Аллаһ Тәгаләнең шушы юлына теләгәнчә сарыф ит ди. Бөтен булган малны Аллаһ Тәгалә юлына багышлый анабыз Хәдичә. Шулай ук инде ул вафатыннан, аның вафатыннан соң Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи берничә ел өйләнмичә кайгырып йөри. Аннан соң инде анарга шулай ук әнә димлиләр һәм шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу бер юлы без беләбез, аналарыбыз, шактый аналарыбыз була. Ни өчен аларга өйләнә? Әлбәттә, иң беренче кайберләрен Ачлыктан коткарып калыр өчен, кайберләре белән шушы сәяси мәсьәләдә дин таралсын өчен, кайберләре галимә була, кайберләре шулай ук инде иң сөеклеләре шунысы анабыз Гәйшә. Араларыннан иң сөйгәне Гәйшә һәм инде аннан соң Хәфсә, ул да хәзрәти Гомәрнең кызы, Гәйшә хәзрәти Әбу Бәкернең кызы. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу тагын бер әнә үзенең сәхабәләре, дуслары белән дә Туганлаша да әле ул. Һәм инде Госман дигән өченче шушы хәлифкә, Госман ибн Гаффанга үзенең ике кызын бирә. Зиннурайн диләр шуңа күрә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу ике күз нурының хуҗасы Госман ибн Гаффан. Һәм инде үзенең Галигә үзенең кызын Фатиманы бирә һәм алардан әнә Хәсән һәм Хөсәен дигән оныклары була һәм алар да шулай ук бик яхшы иттереп шулай ислам динен тараталар, ислам динен халыкка җиткерәләр һәм Аллаһы Тәгалә юлында ихластан тырышалар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва әйткән бер сүзен искә төшермичә булмый биредә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтә, иң хәерле вакыт шушы өч вакыт бар ди. Беренчесе хәзерге вакыт, сәхабәләр вакыты, һәм инде табигыйннәр вакыты, һәм әтбагыт табигыйннәр вакыты. Табигыйн, димәк, сәхабәләрнең шәкертләре. Әтбагыт табигыйн, сәхабәләрнең шәкертләренең шәкертләре, укучыларының укучылары. Шушы өч гасыр алтын гасыр дип атала, аннан соң дин бозыла башлый, диде. Һәм шушы вакытта әнә әкрен генә бозыла башлый. Ләкин инде сәхабәләргә кире кайтканда, берсенә генә дә тел тидерә алырга безнең хакыбыз юк. Бөтенесе дә безнең өчен иң кадерле, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи кадерле булган кебек, безгә дә алар кадерле. Шуңа күрә һәрберсенең сүзе безнең өчен олы бер үрнәк һәм инде без аларның юлыннан барабыз, аларның сүзләренә колак салабыз һәм аларның шушы Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи юлын дәвам итәбез. Менә шушында гакыйдә дигән Игътикад, гакаид дигән гыйбадәтел исламиянең өлеше тәмам булды һәм инде икенчесе фикхи өлешкә, китап, тәһарәт китапларына һәм намаз китапларына күчәрбез, иншаллаһу тәгалә. Аллаһумма Раббана тәкаббал минна иннәкә әнтәс сәмиул алим ва туб алейна я маулана иннәкә әнтәт тәввабур рахим. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтән ва фил ахирәти хәсәнәтән ва кина азабаннар. Аллаһ.